Хәзер татарлар белән козаклар тагында якынайды. Безнең халыкларны бик күп нәрсә берләштерә. Уртак тарих, тел, мәдәният һәм дин. Шуңа күрә бүген сезнең алда мин татар телендә чыгыш ясарга уйладым. Тулы канлы аралашу өчен икътисади элемтәләр һәм сәүдә мөнәсәбәтләре генә түгел. Мәдәни багланышлар да бик мөһим. Чөнки алар безне рухи яктан баета. Казаклар зур кызыксыну белән татар әдипләре Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Нурихан Фаттах һәм башкаларының әсәрләрен укыйлар. Татарлар мугаен Абай әсәрләрен укыгандыр. Бу сезнең беләр безне тагында якынайта, тагында баета. Һәм Астаналылар йөрәгендә Казан, Казанлылар йөрәгендә Астана урын таба. Хәзерге вакытта безнең илләр икътисадында вазгыять яшьләрдән түгел. Ләкин без һәрвакыт бергә булырбыз. Авыр вакытларда да, җиңүләрдә дә. Чөнки төрле илләрдә яшәсәк тә, безнең ясмышыбыз бер. Бурынгылар әйткән, уйрылганы аю ашар, бүленгене бүре ашар. Көч бердәмлектә дигән. Шуңа күрә бергә булыйк, бердәм булыйк, бергә без җиңәрбез. Казанда идел су ага турыр, Астанада исел су ага турыр. Еракларга бара турыр. Безнең дуслык арта турыр. Безнең күп җитәкчеләргә әле өйрәнергә кирәк сезнең кебек чыгыш ясар өчен. Аны эштәлеге дә, бу чыгышның эштәлеге бергә булырга кирәк, дус булырга кирәк. Безнең динебез бер, телебез якын, гореф-гадәтләр һәм бик күп татарлар Казакстанда яши. Алар Казакстанны яраталар, президентны яраталар, ярдәмне күрәләр. Шуңа күрә без очрашу үткәрдек, Имангали Нургалич. Бергәләп үткәрдек. Алар зур рәхмәтле Казакстан җитәкчеләренә һәм Казакстан җирлегенә. Алар анда бик яхшы яшиләр. Шуңа күрә сезгә зур рәхмәт.